Бүген Аллага шөкер, хөкүмәткә дә рәхмәт, җитәкчеләргә дә рәхмәт, бөтен җирдә мәчетләр эшләп тора, мәдрәсәләр эшләп тора. Барган өчен, укыган өчен берәр сүз әйткән кеше белеп, менә шушы калган гомерләребезне шушы мөмкинлекләрнең кадерен белеп, гел мөмкинлек тә булмый, менә акча да бар ие, мөмкинлек тә бар ие, пандемия чыкты, хаҗга бара алмадык, шулай бит. Менә шушы мөмкинлекләрдән файдаланып, калган гомерләребезне барыбызныкын да керегез җәннәткә, бер хәсрәтегез калмаган дигән сүзне ишетерлек итеп яшәргә Аллаһы Тәгалә барчаларыбызга насыйп кылса иде. Әмма радыяллаһу тәгалә ган Әби Бәкри вә ган Гомәрә вә ган Госмана вә ган Али сәүлил кәрам, әмма радыяллаһу тәгалә ган хадимиш шәригати имамил әгъзам, салаллаһу галә җәмигъил әнбияи вәл мөрсәлин вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссалату вәссәламу галә нәбиенә Мухәммәд вә галә алиһи вә сахбиһи әҗмәгыйн. Аллаһыбыз рәхмәте бирелсен иде, шул мәүледләребездән кабул кылса иде, шунда үзеңә әйткән хәмдләребездән, Расулыбыз Мухәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә укыган салаватларыбыздан, сәламнәребездән кабул кылсаң иде, разый булсаң иде, ялгышларыбызны, кимчелекләребезне, хаталарыбызны кичерсәң иде, ярлыкасаң иде. Рәхмәтеңнән калдырмасаң иде, ике дөньяның шатлыгын, сәламәтлеген, рәхмәтен, бәрәкәтен бирсәң иде. Мөбарәк булган, фазыйләт булган, сәгадәт булган Мәүлиди Нәби ае, Рабигель-әүвәл аебыз, шулар булган хәер булган сәгатьләр, Үзеңә рәхмәтле булып, Үзеңә догада, рәхмәттә, гыйбадәттә утырабыз. Шулар булган зикер мәҗлесләребезне, шулар булган тәсбих мәҗлесләребезне, гыйлем мәҗлесләребезне, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә салават, сәлам мәҗлесләребездән разый булсаң иде. Хаталарыбызны, кимчелекләребезне таралган вакытта да гафу кылсаң иде, ярлыкасаң иде. Шулай, Раббым Аллам, изгелектә, хәерлектә бергәләп дөньяда булганыбыз төсле, Һәрберләребездә рәхмәте фазлы илә бергәләп Расулебез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең өммәте илә яшәп узып, кыямәттә аның өммәтләреннән кубарылса дип. Йа Раббым, салла, дөньяларны иман байлыгы илә, Лә иләһә илляллаһ, Мухәммәд Расулуллаһ кәлимәләре белән баетсаң иде, рәхмәтеңә ирештерсәң иде. Дөньяларыбыздан әүвәл үткән әтиләр, әниләр, әбиләр, бабайлар, туганнар, якыннар, Барча мөселман, мөслимә кардәшләребезнең рухларын шат әйләсәң иде. Шуларның белән кыямәттә шатланырга, сөенергә бергә булырга насыйп кылсаң иде. Я Раббыбыз, сыйла, илләребезгә, көннәребезгә бәрәкәтләр әйләсәң иде. Сугыш утларын сүндерсәң иде. Егетләребезгә сау-сәламәт әйләнеп кайтырга насыйп кылсаң иде. Бөтен эшләребездә бәрәкәт, иминлек булса иде. Тәннәребездә саулык, сәламәтлек, хәерлек булса иде. Раббым Аллам, шул ерак юлларны якын итеп, Шул кыска вакытларында да Аллам безләргә шөкер Аллам рәхмәте илә, вәгазь илә килгән, насыйхәт илә килгән хөрмәтле Җәлил хәзрәтебезгә, якыннарына, гаиләсенә, балаларына, кияү-киленнәренә, оныкларына, һәрбер якыннарына исәнлек, саулык, сәламәтлек биреп, шулай безләрне насыйхәтләп, сөендереп, күркәмлек илә яшәргә насыйп ит. Раббәнә игъфир ләнә зунубәнә вә кәффир ганнә сәййиәтинә вә тәвәффәнә мәгәл әбрар. Аллаһ кабул кылсын. Газиз дин кардәшләрем, әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бик шат бүген сезнең белән очрашуга. Аллаһ Тәгалә үзенең җәннәтендә дә очрашуларыбызны насыйп кылса иде. Менә тәкъдир буенча инде бүген сезнең бер сәгатьләп вакытыгызны миңа алырга язылган инде. Аңа зирәк Рауль хәзрәт тә гаепле. Аллаһ Тәгаләнең адәм баласына бирелгән иң кыйммәтле әйберсе вакыт. Менә мин сезнең бер сәгать вакытыгызны алам икән, мин инде сез гафу итегез, инде шушы иң кыйммәтле әйберне миңа да кыямәт көнендә баргач, йөзем кызармаслык иттереп үткәрергә Аллаһ Тәгалә насыйп итеп, бер-беребездән разый булып таралышсак иде. Барыгызны, шул исәптән үземне дә, менә шушы башланып киткән Мәүлүд ае белән тәбрик итәм. Әйткәнемчә инде, калган гомерләребезне Пәйгамбәребез саллаллаһу шәфәгатенә ирешерлек итеп үткәрергә Аллаһ Тәгалә барчаларыбызга да насыйп кылса иде. Менә Пәйгамбәребез саллаллаһу бер хәдисе бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу әйтә, сәлам таратыгыз дие. Мохтаҗларны ашатыгыз, тәһәҗҗүд намазларына торыгыз, туганлык җепләрен өзмәгез, урыныгыз җәннәттә булыр, ди. Менә шушының бүген инде мин мөмкин булса беренче өлеше сәлам таратыгыз дигәнен әз генә сөйләп үтмәкче булам. Аллаһ Тәгалә хәерле таш чыгышлары биреп, хәерле вәгазьләр сөйләргә насыйп кылса иде. Тыңлаучыларга да, сөйләгән кешегә дә шушы вәгазьләр белән вәгазьләнеп, изге гамәлләрне күбрәк кылырга Аллаһ Тәгалә барчаларыбызга да насыйп кылса иде. Менә болай караганда, сәлам таратыгыз дигәч, гади генә шикелле, без таратабыз бит инде аны. Күрешкәч тә әссәламегаләйкүм дибез. Моннан нидән телефоннан да язып җибәрәбез, шулай бит инде. Әмма менә хакыйкатьтә сәлам, ислам, мөселман сәламәтлек бер тамырдан, бер тамырдан алынган. Ул тынычлык дигән мәгънәне белдерә. Тынычлык. Сәлам таратыгыз дигәнне икенче төрле нәрсә дип кабул итеп була? Тынычлык таратыгыз. Иминлек менә иман мөмин иминлек иман мөмин асы менә иминлек дигән тамырдан алынган. Мысы тынычлык дигән тамырдан алынган. Менә без бүген бик кызык теге адәм баласы гафил дигәндә. Киләбез, матур итеп, хәзер элек шикелле кул биреп кенә күрешү юк, элек кул биреп кенә күрешәдер, хәзер кочаклап күрешәбез. Әмма борылып китүгә шул кешенең гайбәтен сөйли башлыйбыз. Бу теге тынычлык тарату буламы, фетнә тарату буламы? Менә күп вакыт шуны эшлибез бит инде. Кызганычка каршы. Менә безнең халкыбызда инде күзенә карап, ике кулны биреп, Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи бәрәкәтүһ дип әйтеп күрешү бар. Менә бу сәлам таратуның иң беренче баскычы, иң беренчесе тынычлык тарату. Ни өчен ике кулны сузабыз? Менә бер кулымда да сиңа карата бернинди корал юк, кулларым чиста. Теге артта балта тотып күрешмим дигән шикелле инде. Һәм инде менә мин бөтен калебем белән синең алда, синең каршында күңелем дә чиста. Менә монысы мөһимрәк. Син сәлам таратырга тиеш икән, инде күрешкәнсең икән, әссәламу алейкум дип Алла Тәгаләнең сиңа, Алла Тәгаләнең сиңа тынычлык булсын дисең икән, димәк, Ул кешегә тынычлык булсын дисәң, синең күңелең тыныч булырга тиеш. Ул кешегә карата бернинди үпкә, рәнҗү, ачу булмаска тиеш. Менә чип-чиста күңелем, нәрсәдер мине үпкәләткәнсең икән, гафу иттем. Менә шушы, менә бу чын сәлам тарату, менә бу чын тынычлык тарату була шул вакытта. Ачу саклауның срогы ничә көн? Өч көн. Өч көннән соң аннары ул сиңа зыян салай башлый. Менә кемдер миңа агу биреп, теге кемнеңдер кулыннан агу эчеп, аннары ул кешегә зыян була дип йөрү ахмаклык бит инде. Шулай бит инде. Базарда Гомәр Хәйәмгә бер кеше килгәндә бик әшәке сүзләр әйткән инде. Аны ачуын чыгара торган итеп инде. Гомәр Хәйям елмаеп кына утыра икән. Бер кеше килгән дә әйткән, ну, шәригать буенча син бит аңа җавап кайтара аласың, гөнаһлы булмыйсың. Ник җавап кайтармыйсың? Кара ди икән, син бик акыллы, бик ник кеше икәнсең, бик яхшы киңәш бирдең. Мин минем сиңа өйдә әзерләп куйган бүләгем бар, бүләгемне бирим әле дип, теге кешене өенә кайтып киткән. Өенә кайткач, почмакта аунап яткан, тузып, җыртылып беткән бер халаты бар икән. Менә ди икән, сиңа бүләк, бусын ал, ди. Теге кеше әйтә икән, синең бу сәламәң миңа нәрсәгә? Гомәр Хәйям әйткән, ә теге кешенең сүзләре миңа нәрсәгә дигән. Аңа игътибар итеп. Менә мин әле генә аят укыдым бит. Вә әгъузу биллаһи минәш шайтан вә ла тутигил кафирина вәл мунафикина вә дак әдәһум вә тәвәккәл галаллаһ вә кәфә биллаһи вәкилә. Аллаһы Тәгалә әйтә, кешеләр сезнең дие хәтерегезне калдыра торган, рәнҗетә торган сүзләр әйтсәләр дие, сез аларга игътибар итмәгез дие. Аларга игътибар итеп җавап кайтарсагыз, чыгырыгыздан чыксагыз, ул кеше нишләде? Максатына иреште ди. Аның максаты сине ачуыңны чыгарып, сине чыгырдан чыгару. Ә сез вә тәвәккәл галә Аллаһы Тәгаләгә тапшырыгыз ди. Аллаһы Тәгалә һәркемне үз урынына куя ди. Анда без инде җавап кайтарып разборка башлыйбыз икән, би әхкамил хакимин Аллаһы Тәгалә гадел хөкем итүче дигәнгә нишләмибез була? Ышанмыйбыз, үзебез разборка ясыйбыз бит инде. Шуңа күрә күңелдә кемгәдер үпкә, кинә, ачу саклап йөрибез икән, монда мин бик матур итеп сөйләп утырсам да, минем дә монда теге, монда 30 ел элек кем ниндидер сүз әйткән бар әле ул монда минем, онытылмаган. Менә шул безнең кан басымын күтәрә, холестеринны арттыра, шикәрне арттыра, йөрәк кага. Аны врачка барып, таблетка эчеп аннан котылып булмый. Менә пәйгамбәр саллаллаху әйтте бит, сәлам таратыгыз дип. Менә син оныт, гафу ит, бар, әссәламу алейкум ва рахматуллаһи бәрәкәтүһ дип күреш. Менә бөтен җаныңа да рәхәт булыр. Ул кеше алдында да матур булырсың. Һәм син инде чын тынычлыкны нишләүче буласың ул вакытта? Таратучы буласың. Менә шуңа, әмма инде сәлам таратыр өчен аралашырга кирәк, очрашырга кирәк. Менә бүген Аллаһ рәхмәте булсын, Равил хәзрәт чакырды кешегә санап, мин килдем инде. Монда минем килүем дә бер нәрсә түгел. Минем сөйләвем дә бер нәрсә түгел. Монда хикмәт менә безнең җыелып аралашуда. Бер-беребез белән күрешәбез, бер-беребез белән очрашабыз. Һәм бер-беребезгә нәрсә дибез? Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи бәрәкәтүһ дибез. Җан тынычлыгы таратабыз. Менә ул шулай булырга тиеш. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи әйтте, 40 кеше җыелган җирдә бер чиста күңелле кеше булмый калмас. Һәм бүтән кешеләрнең күңелләре шул кешенең күңеленнән дәрес алырлар, диде. Менә арада бер э, гыйбадәте беләме, кайгы-хәсрәте беләме, борчу-мәшәкате беләме, күңеле чистарган кеше була. Менә безнең күңел шул кешенең күңеленнән дәрес ала. Ә минем сөйләү ул безнең җыелуга нәрсә генә бер сәбәп кенә. Менә шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаху сәлам таратыгыз дигәндә, менә бу әйберләргә сәлам таратканда, ул бит инде күңелеңдә ачу саклап, үпкәләп, аны кочаклап күрешәсең икән, бу бит инде ике йөзлеккә керә, шулай бит инде. Ул инде күрешмәскә дигән сүз түгел, әмма менә без чын мөселман икәнбез, менә без шуңа омтылырга тиеш. Ихластан безнең сәлам бирүебез нәрсәдән булырга тиеш? Чын күңелдән һәм ихластан булырга тиеш. Бүген Аллага шөкер, юллар да чагыштырмача әйбәт. Машиналар да бөтенебездә бар. Барырга, бер-беребезнең хәлен белергә, аралашырга Мөмкинлекләр күп шикелле. Бүген авылда да эш юк. Бәрәңге дә утыртмыйбыз, печән дә чабып хитләнмибез, артык мал да асрамыйбыз. Әмма ни гыйбадәткә, ни аралашырга һаман вакыт нишләми? Кызганычка каршы, җитми. Моңа салындык менә. СМС җибәрәсең телефоннан. Монда аш та пешерәләр бит, шулай бит? Мондагы ашка риза булмыйбыз бит. Менә шуңа күрә теге әле мин әйттем ич, менә ураза ураза алдыннан аякны сындырдым диеп теге. Бик йөрисе килә, йөреп булмый. Менә шуңа күрә мөмкинлек барында, аралаша алганда, йөри алганда йөрергә кирәк. Һәм ул йөрүебез бушка түгел, сәлам таратырга, димәк, тынычлык таратырга. Һәм инде менә әйттем, сәлам, ислам, мөселман, сәламәтлек бер тамырдан алынган диеп. Икенчедән инде менә бу хәдисне әйтеп була, исламны таратыгыз диеп. Ислам динен нишләгез? Таратыгыз диеп. Ә атабыз Адәм галәйһиссәлам җәннәттә тыелган җимешне ашагач, җирдән җәннәткә күчерелде. Менә без кайвакыт яшьләрне теге бер көнне миңа берәү бик кызык сорау бирде Арча районында. Менә берәүнең малае акча урлаган ди. Хәзер бит инде балаларны җәза бирмәскә, наказать итмәскә дигән әйбер дә бар, бала хокукы дип шулай бит инде. Атасы кыйнаган инде моны шәп кенә итеп ярган. Әй. Менә ди, нәрсә булган ди, нишләргә кирәк? Мин әйтәм, аңа инде күпмедер җәза да бирмичә булмый. Бүген бит мәктәптә менә ниндидер дөрес булмаган политика бара. Балага кисәтү ясарга ярамый. Балага начар билге куярга ярамый. Укытучы бар бит инде. Менә. Мин әйтәм, яшьлек шундый нәрсә инде ул, мин әйтәм, ул Адәм галәйһиссәламгә тыелган җимешне ашаткан. Яшьлек шуклыгы белән Кеше ниндидер ярамаган эшне эшләргә ничек? Мөмкин. Шуңа теге чыгырдан чыгып, теге аны үтергәнче кыйнарга я имгәтергә дигән сүз түгел. Әмма Һади Такташның шигыре бар бит. Кем уйлаган шушы шаярулар синдә кәсеп булып калыр дип, уйнап эшләгән эш тормышыңны һәлакәткә алып барыр дип. Бер дә аны кисәтмәсәң, бала бит инде әзрәк курка да белергә тиеш. Бер дә аны кисәтмәсәң, ул теге әнә шул Мокамай шигырендәге Мокамай шикелле кәсеп итеп алырга мөмкин бит инде. Мин әйтәм, менә монда урталыкны табарга кирәк. Теге укытучы кеше икән инде, мин ди җаваптан канәгать ди. Шуның шикелле менә Адәм галәйһиссәламгә дә менә ул безгә шулай ук дәрес инде пәйгамбәр алейһиссәлам әйтте. Вәгазьләнәсегез килсә, Адәм галәйһиссәлам кыйссасын укыгыз диде. Менә тыелган җимешне ашагач, җирдән, җәннәттән җиргә күчерелә. Инде җирдә эшләп тамакны туйдырасы. Һәм инде Адәм галәйһиссәлам 300 ел елап тәүбә кыла. 300 Мин вәгазьдәем, сиңа керәбез, яме Алла бирсә. 300 ел елап тәүбә кыла. Менә гөнаһ ике төрле була. Берсе нәфестән, берсе тәкәбберлектән. Менә Адам галәйһиссәлам җимешне ашады нәфескә буйсынып. Иблис сәҗдә кылмады нәрсәдән? Нәрсәгә? Тәкәбберлектән. Адам галәйһиссәлам 300 ел елап тәүбә кылды, ә иблиснең әле бүген дә тәүбә кыла алганы юк, кызганычка каршы. Менә бу да безгә бик бик зур дәрес. Менә мәчетләребез бар, имамнарыбыз бар, мөфтиләребез бар. Кемдер әйтә, мин ул мәчеткә бармыйм, аның имамы миңа ошамый ди. Кемдер әйтә, миңа ул мөфти ошамый ди. Хикмәт ошауда ошамауда түгел бит. Менә Аллаһ Тәгалә Адәм галәйһиссәламгә сәҗдә кылырга диде. Ул бит Адәм галәйһиссәламны зурлау түгел, яңа сәҗдә кылу. Ул Аллаһ Тәгалә кушканны нишләү? Аллаһ Тәгалә кушканны үтәү. Менә бүген шулай ук мәчетләр күп булуның икенче кыен ягы да бар. Бүген бөтен яшьләр эксклюзив вәгазь эзләп чаба мәчеттән мәчеткә. Аңа нәзарәтнең Шура журналындагы вәгазе генә дә ашап бетми. Җомга көнне бит инде синең өстеңдә дүрт сәҗдә фарыз. Менә ике рикәгать намаз. Син кыямәт көнендә кемнең вәгазен тыңладың дип синнән сорамаячаклар. Синнән менә синең мәхәлләң бар, мәчетең бар, имам куелган, син дүрт сәҗдәңне кылдыңмы диеп. Иблис аның гыйбадәте дә юк, гыйлеме дә юк. Эше дә бу бушие ул балчыктан минуттан яраны. Тәк аны үзе сәҗдә кылырга тиешле затны теге үзенә тиң санамады. Монда бит хикмәт аңа сәҗдә кылуда түгел. Беребез дә мәчеткә килгәч имамга сәҗдә кылмыйбыз бит. Кемгә? Аллаһы Тәгаләгә сәҗдә кылабыз. Бүген тәкъдир буенча алдыңа шуны китереп куйганнар икән, ул миңа ошамый, фәлән тегән дип әйтү, шул иблис гамәле булмыймы, тәкәбберлеккә кермиме? Шулай була бит инде. Менә оркестрны күргәнегез бар, зур оркестр. Анда, әйтик, скрипкада уйнаучы бар. Дөньяда иң мәшһүр скрипач бар. Һәм аның кулында теге дөньядагы иң мәшһүр Страдивари скрипкасы. Әгәр ул миндә иң яхшы скрипка, мин иң яхшы уйнаучы дип, үзенчә уйнаса, берәр тулык чыгамы? Ул нишләргә тиеш? Теге дирижерның авылдан килгән минем шикелле бер кеше дирижерны күргән дә, бу чыбык болгап торучы күпме акча ала ди икән, 100 мең дигәч, мин 20 мең бирсәләр, тәртә болгап торыр идем әле ди икән теге. Менә шул теге чыбык болгаучының чыбыгыннан чыкмаска тиеш. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә юл бар, мәзхәб бар, мөфти бар, имамнар бар, устав бар. Менә Казан урамына чыксаң да юл кагыйдәләре бар. Син нинди виртуоз йөртүче булсаң да юл кагыйдәләрен сакламасаң нишләми? Менә без инде тәртипкә буйсынырга тиеш. Менә шуңа күрә Аллаһы Тәгалә Адәм галәйһиссәлам 300 ел елап тәүбә кылгач, Ашура көнне Гарәфәттә аның тәүбәсен кабул итте һәм ислам кагыйдәләрен, ислам дигәч тынычлык, тынычлык кагыйдәләрен, тыныч яшәү кагыйдәләрен аңа бирде, ислам динен бирде. Үзең, балаларың шушы кагыйдәләр буенча яшәсәләр, дөньяда да тыныч бәхетле булырлар, ахирәттә дә төп йортыгыз булган кире җәннәткә нишләрсез? Кайтырсыз, диде. Әмма кагыйдәләрне бирде. Ирек ул теге, кем теләсә нишләрсә килсә шуны эшләү дигән сүз түгел. Ирек ул билгеле бер тәртипкә, әхлак кагыйдәләренә буйсыну дигән сүз. Менә шушы ислам дине пәйгамбәрләрдән пәйгамбәрләргә күчә-күчә ахыр заман пәйгамбәре пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи килеп җитте. Менә мин укыган аятларның башында да анда Мәкәнә Мөхәммәдән әбә хадим мин риҗаликум вәләкин Расуллаһи хатаман нәбин вә кана Аллаһу бикулли шәйкин галима дигән аят та бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи берәүнең дә әтисе булмады дия, әмма ул пәйгамбәрләрнең ахыргысы дия. Аннан соң һич кем, димәк, пәйгамбәр килмәячәк. Аннан соң беркем дә кешелек дөньясына яшәү кагыйдәләре булган тәгълиматны китерә алмаячак. Анда пәйгамбәрләргә тагы бер сәләт бирелгән, алар киләчәкне фараз итә алалар. Бүген ниндидер кешеләргә җиткән, менә ул була икән, бу була икән дип киләчәкне фараз итә икән, болар бөтенесе дә нәрсә кем була инде? Ялганчы була. Безгә аларга ышану нәрсә була? Харам була. Кайвакыт кемнәрдер әйтә. Менә әйткән и туры килде бит диеп. Хуҗа Насретдин җәядән ата икән, берне аткан угы тимәгән. Минем күрше шушылайрак ата ди икән. Тагын берне аткан, тагы тимәгән. Безнең шәһәр башлыгы шушылайрак ата ди икән. Өченчесе ялгыш кына тиеп куйган мишингә. Менә хуҗа абзагыз шулай ата ди икән. Шуның шикелле күп сөйли торгач, кайсыдыр берсе туры да килергә мөмкин. Шулай бит инде. Аңа әмма пәйгамбәр саллаллаху пәйгамбәр килми. Менә ислам динен пәйгамбәр саллаллаху Аллаһ Тәгалә бирде. Ул динегезне тамам иттем дип аят белән әйтте. Без инде менә ул китергән динне, ислам динен тотарга, шуның буенча яшәргә, шушы әманәтне балаларыбызга тапшырырга тиеш. Һәм инде моннан 1100 елдан 1100 ел элек шәһәри Болгарда шушы яшәү кагыйдәләрен безнең болгар бабаларыбыз үзләренә өлге итеп, яшәү рәвеше итеп алдылар һәм шуны бөтен дөньяга игълан иттеләр. Менә бүген инде май җәй җитә башласа, Болгарга барыргамы, бармаскамы дигән шундый нит э, чыга. Фетнә дип әйтим инде, фикер дип әйтим инде. Син анда бар, менә. Атабыз Адәм галәйһиссәламгә әманәт итеп биргән ислам динен безнең бабаларыбыз шушында кабул ит, әманәт итеп үзләренә алдылар. Әманәтнең ике хөкеме бар. Берсен без аны сакларга тиеш, берсен тапшырырга тиеш. Менә бабаларыбыз шушында шушы яш, тыныч яшәү кагыйдәләрен үзләренә әманәт итеп алдылар. 1100 ел нинди авырлыклар аркылы безгә китерделәр. Менә без гаиләбездә саклыйбызмы? Шул кагыйдәләр буенча яшибезме? Әйдә, барыйк шунда үзебезгә сорау бирик. Оныкларыбызны да барыйк. Бездән соң ул кагыйдәләрне кемнәр үтәргә тиеш? Алар кемгә тапшырабыз? Барыйк, үз-үзебезгә сорау бирик. Әлбәттә, менә ислам Коръән белән хәдискә таяна. Гыйбадәт исламиядә Коръәндә 6240 аят бар дип әйтелә. Хәдисләр 1 миллионга якын диләр. Сәхих китапларда гына 20 меңнән артык. Әмма хакыйкатьтә менә теге шуның хәтле зур күләм булса да, ислам дигәндә менә тыныч яшәү, исламны бирде дидек бит инде Аллаһ Тәгалә. Ислам Ислам хакыйкатьтә дүрт кагыйдәгә сыеп бетә. Менә без шушы дүрт кагыйдәне үтәсәк, без ислам кануннары буенча яшибез дип күпмедер әйтергә була. Әмма син дүрт кагыйдәне үти алмыйсың икән, бу теге исламча яшәүгә керми инде. Менә иң беренче ислам дигәндә иң беренче кагыйдә нәрсә? Иң беренче кагыйдә ярату. Без Аллаһы Тәгаләне һәм аның бөтен мәхлукатын нишләргә тиеш? Яратырга тиеш. Әмма кем генә, нинди генә мәхлукатны, акчанымы, баласынмы, оныгынмы, машинасынмы, Аллаһы Тәгаләдән артык итеп ярата икән, ул аңа бәхетсезлек китерә. Иң беренче урында Аллаһы Тәгалә булырга тиеш. Аннары аның мәхлукатлары. Менә иң беренче кагыйдә ярату. Бүген, әлбәттә, ярату турында җырлар җырлана, шигырьләр сөйләнә, театрлар куела, трагедияләр языла. Әмма нәрсә ул ярату? Без аны уйлап караганыбыз бар микән? Менә нәрсә ул ярату? Нәрсә ул эгоизм? Нәрсә ул эгоизм? Эгоизм үзеңне үзеңне ярату. Ярату эгоизмның каршысы. Ярату дигән сүз димәк, каршыдагы кешеңне мәнфәгатьләрен үзеңнекенә караганда өстен күрү яраткан кешеңне. Бүген гаилә каралар. Ник бу кызны аласың? Мин аны яратам ди, бәхетле булам ди. Ник бу җегеткә чыгасың? Мин аны яратам, бәхетле булам ди. Менә гаилә корганда ук ният дөрес түгел. Бәхет эзләп өйләнәләр. Бу эгоизм бит. Ул дөрес җавап болай булырга тиеш. Мин аны яратам, мин аны бәхетле итәм. Үзеңә нишлисең? Бурыч аласың. Бәхетле итәргә, чөнки яратасың бит син аны. Яраткан кешеңне, менә әти-әни баласын ярата, баласы бәхетле булса, әти-әнигә абсолютно бер нәрсә кирәк түгел. Син дә яратып алгансың икән, хатыныңа удобно икән, ул бәхетле икән, син бәхетле. Ул яратып чыккан икән, иргә уңай икән, ир бәхетле икән, димәк, син бәхетле. Менә ярату үзең турында оныту, яраткан кешеңне кайгырту. Мондый ярату менә әти-әни белән бала арасында бар. Бала дигәндә әти-әни үзен оныта. Икенчесе гафу итә белү. Яратуның икенче кагыйдәсе ярат, гафу итә белү. Аллаһ Тәгалә безне ярата, тәнегездә җаныгыз бар вакытта тәүбә капкасын нишләмим ди? Япмыйм ди. Әти-әни безне ярата, нинди генә кимчелекләребез булса да, аның өчен иң әйбәт кеше без. Керпе дә баласын йомшагым дип ярата икән дигән сүз бар бит. Һәм инде өченчесе кеше сүзенә карамау. Менә берәү сиңа балаңны хурласа, балаңа ачуың чыгамы, теге кешегәме? Ничегрәк? Кемгә ачу чыга? Балага чыкмый бит, теге балаңны хурлаган кешегә чыга. Менә яратасың икән, кеше сүзенә карарга ярамый. Кешегә бәя биргәндә дә кеше сүзенә карарга ярамый. Бер акыллы иясе әйткән бит, кешегә бәя биргәндә кешеләрнең аның турында сөйләгәнен тыңламагыз дигән, аның кешеләр турында сөйләгәнен тыңлагыз дигән. Чөнки җүнсез кеше кешеләр турында нәрсә генә сөйли? Җүнсез сүз генә сөйли. Ә, исламның беренче кагыйдәсе ярату. Инде без яратабыз икән, бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребезгә уңайлык тудырырга тырышырга кирәк, чөнки Аллаһ Тәгалә ярату ул Аллаһ Тәгалә аның бөтен мәхлукатын ярата. Шул исәптән табигатьтә. Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, табигать Аллаһ Тәгаләнең гаиләсе диде. Менә бер-беребезгә уңайлык тудырырга тырышу, кимчелекләребез бер-беребезнекен гафу итү һәм кеше сүзенә карап бер-беребезгә нишләмибез? Бәя бирмибез. Менә сүз кызык әйбер бит инде. Бүген без сүзгә карап бәя бирәбез. Ике дус яшәгән, бик дуслар икән инде. Әмма берсе сукыр икән, берсе чукрак икән. Ну шул хәтле дуслар икән. Шайтан әйтә, боларның арасын ничек бозарга ди. Килә звонокка баса, кем ишетә инде звонокка баскач? Сукырмы, чукракмы? Сукыр, сукыр барып ишекне ача, ишектән шайтан керә, сукыр күрми бит инде. Шайтан чукракның янына бара да чукракның яңагына суга бик каты итеп. Менә сиңа бүләк бирдем, дие. Теге сукыр дустыңа ике өлеш калдырам, дие. Ну, сукыр бит нәрсә булганын күрми, чукрак нәрсә булганын аңламый. Ну, сукыр ишетә, моңа бүләк калдырдылар. Менә чукракны киткәч инде, давай минем бүләкне бир, ди. Менә шуннан болар сугышалар. Сүз аркасында. Аралары бозыла. Фәкать менә сүзгә карап кына инде. Исламның икенче кагыйдәсе зыян салмау. Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи әйтте, менә мин сәлам, мөселман, ислам, сәламәтлек бер тамырдан алынган дидем. Мөселман Пәйгамбәребез саллаллаху әйтте, мөселманның теленнән дә, кулыннан да башкалар зыян күрмәсләр диде. Башка мөселманнар димәде. Кемнең кем булуына карамастан, без зыян салырга тиеш түгел. Мөселманлык шунда, бер-беребезгә зыян салмауда, зарар китермәүдә. Ачтан үлмәс өчен урлау рөхсәт ителә. Менә син ач, бәрәңге бакчасына килеп чыктың, ике бәрәңге бакчасы бар, монысы мөселманныкы, монысы христианныкы. Кемнекен урларга тиеш? Син ач, сиңа урларга рөхсәт ителгән. Ну, монда христиан бакчасы, монда мөселманныкы. Кемнекеннән урларга тиеш? Ә? Юк, мөселманныкыннан. Христианныкыннан урласаң, әнә мөселманнар шундый диеп, мөселманнар турында начар уйларга мөмкиннәр. Менә мөселманлык дигәндә без инде үзебезне матур тотарга тиеш. Пәйгамбәр сасам әйтте, мин гүзәл әхлакны тамам урнаштырырга җыендым ди, килдем ди. Менә без яшь вакытта Кытайда культурный революция бара дип сөйлиләр иде. Теге Америкада постамент өстенә Бер чучиланы Кытай киеменең униформасына киертеп куйганнар да, социализмда яшәсегез, яшисегез киләме, рәхим итегез, дип язып куйганнар астка. Теге язуны укыгач, бер американецның да социализмда яшисе килми икән. Менә безнең кайбер акыллы җегетләребез киемнәре, үзләренең кыяфәтләре, үз-үзләрен тотышлары белән Теге кешене аларны күргәч дингә киләсе килми кешеләр. Менә бу әйбергә игътибар итәргә кирәк. Мөселман икәнсең, киемең дә матур булсын, сүзең дә матур булсын, фигылең дә матур булсын, гаиләң дә матур булсын. Чөнки Начарлык начарлык тудыра. Начарлык начарлык тудыра. Аллаһ җәмилән юхиббел җәмилә, Аллаһ гүзәл гүзәллекне сөя. Әйтәләр, вот красота спасет мир дигән әйбер бар. Аны Рерих әйткән диләр. Кемдер Достоевский, Достоевский духовный красота спасет мир дигән. Әмма ул Аллаһ сүзе. Аллаһ җәмилән юхиббел җәмилә, гүзәллекне сөя. Шуңа нинди генә үзебезне матур тотабызмы, матур сүз әйтәбезме, чәчәк утыртабызмы, өйне бизибезме, кар көрибезме, ишек алдын себерәбезме, юлда төшкән чүпне алып куябызмы, без матурлык таратабыз. Без тынычлык таратабыз, без исламны таратабыз. Икенчесе зыян салмау. Өченчесе шөкер итү. Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәтләренә шөкер итү. Мифтахетдин Акмулла язган бит теге бишенче иң кыйммәт нәрсә шөкер дигән, нигъмәткә шөкерсезлек көфер дигән дип. Менә бүген Аллага шөкер әйткәнемчә, тормыш әйбәт. Нәрсә дип әйтсәк тә, без яшь вакытка караганда да әйбәт. 10 ел, 20 ел, 30 ел, 40 ел артка чигенеп карыйк, кигән киемнәрне дә карыйк, яшәгән өйләрне дә карыйк, утырып йөргән машиналарны да карыйк. Бүгенгесен карыйк, кайчан әйбәт? Менә мин 80-нче елларда экономист булып эшләдем. Монда Казанга план тапшырырга киләдер. Анда Чистайдан килгән бер хатын бар иде. Аларның авылыннан бер кеше пленгә эләгеп, плендә калган, Америкада яши икән. 80-нче елларда әзрәк мөмкинлекләр чыкты бит инде. Моның апасы Америкага барган, моны күрергә дип инде. Кайткач сорашалар икән, теге экономист сөйли инде, без авызын ачып карап торабыз. Нигъмәтулланың бер малае бер машинага, бер малае бер машинага, үзе бер машинага утырып чыгып китәләр дигәч, без әйтәбез, сәпит түгел бит инде ул. Бу 80-нче ел гына бит әле. Бүген үзебездә дә шул хәл бит. Беребез бер машинага, беребез Казан урамында берәү кычкырган бит, хәерчелек чиктән ашты, машина куярга урын юк дип. Әмма бүген нишлибез? Канәгатьсезлек күп, шөкер итмибез. Элек әйтәбез, элек яшәү рәхәт ие диеп. Авылда да рәхәт түгел ие. Шәһәрдә дә бик җайлы түгел, без студент булып укыдык инде. Әмма ул вакытта ничектер кешеләрдә канәгатьләнә белү бар иде. Унынчы иң кыйммәт нәрсә канәгатьлек. Канәгатьлек китми торган зур дәүләттер. Канәгатьлек күңелләрнең вафасыдыр, ки комсызлык дөнья ахирәт җафасыдыр дип. Миңа Свердловскига барырга туры килде бер елны. Класс җитәкчемә 90 яшь тулган иде. Нидә тора ул? Пошмада торадыр. Хәлен белеп кайтыйм дип, үзем әйткән идем инде, авылга кайта алмасаң, үзем барырмын әле дип. Купеда баптистмы, ягавистмы, шундый бер кеше туры килде. Кирәк бит менә миңа. Менә үзенең динен мактый инде. Сөйли, сөйли, теле телгә йокмый. Мин урысча белмим, 16 сүз генә беләм. Мин тыңлыйм инде. Бер 10 минут динен мактый да, аннан 15 минут бөтен дөньяны сүгә. Хөкүмәттән тотына, бу хәйран кабатланды инде. Минем дә сабырлык бетте, теге 16 сүзне эшкә җиктем. Мен әйтәм, безнең менә ислам дигән дин бар. Анда дүрт кагыйдә бар, мен әйтәм. Берсе ярату, аны любовь дигәнмендер инде, икенчесе мин әйтәм, зыян салмау, не вреди. Өченчесе шөкер итү, ансын нәрсә дидем микән, будь доволен дидем микән инде. Дүртенчесе кирәкмәгән җиргә кысылмау. Мин әйтәм, синең шуның хәтле мактаган динеңдә, мин әйтәм, шөкер итү дигән әйбер юкмыни, мин әйтәм. Бар ди, мин әйтәм, алайса ник зарланасың соң юл? Бик дуслаштык әле ул. Нигә хәтле дәрсе хәйран барадыр, я нефте нәрсәгә хәтле барадыр, имеш, әле Свердловскийда минем чемоданнарны да күтәреп төшерде. Менә нәрсәгә сөйлим инде, менә Беренчедән, канәгать булырга кирәк. Икенчедән, менә карагыз монда утыручылар. Мәчеткә йөрибез, намаз укыйбыз. Иннә дина индаллахил ислам дип каршымда иң мөкәммәл булган, иң кабул була торган дин ислам дине дигән диндә без. Чит милләт, чит дин кешесенә түгел, үзебезнең күршегә, үзебезнең балаларыбызга шулай итеп динебезне сөйлибезме? Чит милләт кешесенә точно сөйләмибез инде. Ул бит юл буе мине үз динен мактап килде. Менә шуңа күрә инде без менә Аллага шөкер, беренчедән менә без ахыр заман пәйгамбәренең өммәте, безнең китабыбыз үзгәрми торган китап Коръән, безнең динебез ислам дине. Менә әле шушының гына шөкер анасында кылып бетерә торган түгел. Шуңа күрә инде менә мөселман икәнсең, инде син шөкер итә белергә тиеш. Һәм инде менә дүртенче кагыйдә кирәкмәгән җиргә кысылмау. Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, сиңа кагылмаган әйбергә кысылу иманның зәгыйфьлеген күрсәтә диде. Бүген өйрәтергә яратабыз бит менә. Хуҗа Баһаутдин хәзрәтләре әйткән, сез иң беренче кешеләрне ничек итеп өйрәтергә икәнен өйрәнегез, чөнки беркем дә үзен өйрәткәнне нишләми? Яратмый. Яратабызмы кемдер безне өйрәткәнне? Юк. Әмма малайга да акыл өйрәтергә кирәк, киленгә дә акыл бирергә кирәк, күршегә дә акыл өйрәтергә кирәк. Аны тыңлаучы бармы соң? Ул берәр кешегә кирәкме? Безнең күрше Мөбарәк Шаби бар я, карт кешенең сүзе Киринский акчасы шикелле, үзе күп, кыйммәте юк диеп. Аны сөйлисең инде теге. Нәрсәгә сөйлисең, кирәк булмагач? Ну, безгә дә әти-әни сөйләде инде, без тыңладыкмы соң инде? Хәзер зарланабыз, нишләп малайлар безне тыңламый. Шулай бит инде. Пәйгамбәр сасам әйтте, яшьлек юрәрлекнең бер ботагы диде, әнә теге. Әзрәк яшьлеккә скидка булырга тиеш. Ну, мактарга ярый әзрәк. Үсендереп җибәрергә кирәк, эшләгәнен күрә белергә кирәк. Кемне мактарга ярамый? Кемне мактарга ярамый? Хатынны ярый. Хатынны ярый. Берәү иреннән зарланып казыйга барган, яшим җүнле сүз ишеткәнем юк, аерсын мине, талак әйтсен диеп. Казый ирен чакырган. Ну, макта инде хатыныңны ди икән. Менә хатынны мактарга ярый булып чыга бит. Ну, булдыксыз бит ди икән. Тәмле пешерәсең дип мактады икән. Пешерә белми бит ди икән. Ну, барыбер макта инде, гаиләне таркатма. Өенә кайткан өстәлдә пылау тора, пылау ашый. Ай тәмле булган ди, ай яхшы булган, телне йотарлык булган, бик тәмле булган ди. Ну, казый мактарга кушты бит инде. Хатыны җылап җибәрә дә пылауны алып идәнгә бәрә. Нәрсә булды ди. Менә бүген ди күрше хатыны пылау керткән иде. Үз гомереңдә бер мактадың ди, менә күрше хатынын мактарга ярамый. Ул мактау да күпмедер шөкер итүгә керә менә. Син менә Аллаһ Тәгалә шушындый балалар биргән миңа, син аларның хезмәтен күрәсең, күршеңне дә мактыйсың, менә күршеләр биргән хатынын түгел инде, конечно. Һәм инде менә берсе кирәкмәгән җиргә кысылмау, теге акыл, акыл өйрәтүдән сак булырга кирәк инде. Менә монысы инде менә исламны таратыгыз дип. Менә әйттек бит инде сәлам, ислам, мөселман һәм сәламәтлек. Менә сәламәтлек инде менә синең бер җирең дә авыртмый икән, син сәламәт. Шуңа күрә инде без э, сәлам таратабыз икән, без сәламәт яшәү рәвешен, сәламәт тормышны алып барырга кирәк. Сәламәт яшәү өчен сәламәт сәламәт тормышны алып барырга кирәк. Сәламәт яшәү рәвешен алып барырга кирәк. Менә шул вакытта инде без сәлам таратыгыз дигән хәдискә муафик яшибез дип үзебезне әйтә алабыз. Һәм инде менә Пәйгамбәребез саллаллаһу әйтте, мохтаҗларны ашатыгыз диде. Риза Фәхретдин Җәвамигъул Кәлим Кәлам китабында әйтә, моңа дие бөтен мохтаҗлык та керә, ашау гына түгел ди. Менә кем генә безгә нәрсә белән мөрәҗәгать итсә дә, без аңа нишләргә тиеш? Ярдәм итәргә тиеш. Кем генә безгә нинди генә әйбер белән мөрәҗәгать итсә дә, без аңа ярдәм итәргә. Хәдис бар бит менә, кыямәт көнендә Аллаһ каршысына адәм баласы баргач, Аллаһ Тәгалә әйтер дие, мин эчәсем киләдер, эчәргә бирмәдең, ашыйсым киләдер, ашарга бирмәдең, авырый идем, хәлемне белмәдең. Адәм баласы әйтер ди, син бит ашасың килми, эчәсең килми, Авырмыйсың, менә минем фәлән бәндәмнең ризыгы юк ие, син ярдәм итә аладың, ярдәм итмәдең. Ярдәм итсәң, бүген шуның сөенечен күрер иең. Фәлән бәндәм авырып ятадыр ие, хәлен белмәдең. Менә бер кеше дә җәннәткә Укыган намазы, тоткан уразасы белән керми. Ул безнең бурыч. Намаз уку, ураза тоту. Менә 18 яшең тула, син военно обязанный. Син хезмәт итәргә бармасаң, сине нишиләр? Наказать итәләр. Бу безнең бурыч. Беренчедән, без аны бурыч булгач нишләргә тиеш? Үтәргә тиеш, үтәмәсәң, аның өчен нәрсә бар? Җәза бар, наказание бар, беренчедән. Икенчедән, әле җиренә җиткереп үтәсәң дә, ул намазны син кем өчен укыйсың? Үзең өчен. Уразаны кем өчен тотасың? Үзең өчен. Менә Аллаһ Тәгалә, менә без нәфесне хурлыйбыз инде, иң яман әйбер нәфес диеп. Аллаһ Тәгалә менә бу очракта безне гыйбадәткә нәфесебез аркылы чакыра. Менә җәннәт бар. Шулай бит инде. Анда шундый дәрәҗә бар, ураза тотсаң, менә намаз укысаң. Адәм баласы бит инде, менә син дөнья дигән пируктан бер кусок эләктердең, гаражың бар, машинаң бар. Хәзер картайганың башка уй керде, тегендә барыр вакыт җитми микән, аннан да җәннәттән дә бер квартира эләктереп булмас микән? Давай мәчеткә барыйм, давай намаз укыйм. Кем өчен тырышасың? Үзең өчен тырышасың. Әле бит син монда кеше өчен кыл да кыймылдатмадың. Аның өчен нәрсәдер теге сорап өмет итеп булмый бит. Менә кеше җәннәткә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән керә. Гыйбадәте белән түгел, чөнки гыйбадәттә нәфес бар анда, син үзең өчен тырышасың. Әле нәфесен эшләтеп гыйбадәт кыла алмаган кешеләр дә бар, әмма без аннан бер буын өстен, әмма ул безгә мин намаз укыйм, разаттан дип горурланырга мөмкинлек нишләми? Бирми. Ә менә күктә ниндидер йолдызлар шикелле, чыршыдагы гирлянда шикелле эленеп тора торган Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте юк. Аллаһы Тәгалә үзенең рәхмәтен кеше рәхмәт эченә яшергән. Аңлата алдыммы, юкмы? Менә тормыш шулай корылган, берәүнең берәүгә үтенече төшә. Нәрсәдер сорый, нәрсәдер мөрәҗәгать итә. Менә мин мулла буларак нишләптер биргәнне яратам, менә нишләп шулайдыр инде ул. Әмма сорап килүче Аллаһның рәхмәтен китерүче. Без сорап килүченең догасына ул безнең биргән әйбергә караганда мохтаҗрак. Чөнки ул безне ул килә, җәннәткә керәсең киләме ди. Менә Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте итеп мине җибәрде ди. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, берничек тә ярдәм итә алмасаң, нәрсә диде? Яхшы сүз белән, яхшы сүз белән озат диде. Яхшы сүз белән озат диде. Менә монда мохтаҗларны ашатыгыз дигәндә, кемнең генә безгә? Яңадан бер хәдис бар, менә һәр эшне яратып эшләгез, кем генә сезгә мохтаҗ үтенеч белән мөрәҗәгать итсә, авырсынмагыз. Үзара бер-берегезгә якын булыгыз, аралашыгыз һәм бер-берегезгә күркәм мөгамәлә кылыгыз, җәннәтле булырсыз дип. Менә шунда, шуны шикелле, менә кем генә безгә нәрсә генә сорап килсә дә, без аны сөенеп, авырсынмыйча, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте кылып килде дип кабул итәргә тиеш. Алла Тәгалә рәхмәте килде дип кабул итәргә тиеш. Шуңа күрә менә сәлам таратыгыз дигәч, икенчесе инде һәм кайсы кеше әйтә ул минеке дия. Менә өйдә нәрсәбез генә булса да, ул безнеке түгел. Менә Аллаһ Тәгалә теләми икән, менә шушыны тотып авызыңа китерә алмыйсың. Авызыңа китерсәң, Алла теләмәсә, йота алмыйсың. Йотканны чыгара алмыйсың. Ничек син оялмыйча бу минеке дисең? Аны кем бирде безгә? Аллаһ Тәгалә бирде. Үзенең Аллаһның рәхмәте безгә килгән икән, без ул рәхмәтне нишләп теге Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен алыр өчен башкалар белән бүлешмәскә тиеш? Шуңа күрә теге юмарт булырга кирәк. Алла Тәгалә шөкер итсәгез арттырып бирәм ди. Инде анда менә тәһәҗҗүд намазына торыгыз диде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Бөтен гамәлдә күпмедер рия булса да, төнлә инде беркем күрмәгәндә тәһарәтеңне аласың, торасың, намаз укыйсың. Монда инде син кемгә якын буласың? Монда теге кеше күрсен дигән әйбер дә булмый. Беркем күрми синең тәһәҗҗүдкә торганын. Һәм тәһәҗҗүдтән соң кыла торган дога да кабул була. Менә э, Сөембикә журналында бар ие бер ислам кабул иткән марҗа турында. Ирең моңа ничек карады ди. Мин көн саен тәһәҗҗүд намазыннан соң ирем өчен дога кылдым ди. Ирем исламга килде ди. Бүген талак бирегез, аерыгыз, минем хатын намаз укымый, я, я яулык бәйләми, я минем ирем әле намазга басмаган, башынан кырайтып бетерә. Мин әйтәм, ничә ел тәһәҗҗүдтән соң әле дога кыласың? Тәүфик һидәят бирде. Син нәрсә эшлисең әле дип. Үзең сразу дингә килдең. Менә сабырлык дигән әйбер юк. Менә беркем күрмәгәндә тордың, тәһарәтеңне алдың, рәхәтләнеп намазларын укыдың, зикерләрен әйттең һәм сора Аллаһ Тәгаләдән. Аллаһ Тәгаләнең шушындый рәхмәтле вакыты. Һәм инде менә Туганлык җепләрегезне өзмәгез диеп. Әлбәттә, менә Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, бернинди сәбәпсез бер җыл туганнары белән аралашмаган кеше туганнарының канын койган шикелле гөнаһлы булыр диде. Шуңа бигрәк тә кыз туганның хакы бик зур безнең өстә. Чөнки шәригать буенча ир кеше үзе теләгән вакытта өеннән чыгып китә ала, хатын-кыз кайчан гына чыга ала? Ире, ире рөхсәт итсә генә. Бүген киресенчә булырга мөмкин инде, хатын рөхсәт итсә генә ире өеннән чыгарга мөмкин кайберәүләр. Шуңа күрә кыз туганның теге хәлен белү бик саваплы һәм туганнар да менә корбан ашлары булмасын, анда кем генә күпме генә гаепләсә дә, мәет озатканда, искә алганда җыелабыз бит. Анда беркем дә ризык ач түгел, теге өендә дә ризык бар. Менә монда инде шушы туганнар белән күрелешү, кайгыларын уртаклашу, бер-беребезгә ярдәм итү дигән сүз. Шуңа күрә, әйткәнемчә, туганнар белән дә, мөселман кардәшләр белән дә аралашырга кирәк. Менә бу вагаз кичәләре, Мәүлид бәйрәмнәре, монда инде безгә аралашыр өчен бер бик зур форсат булып тора. Инде менә Алла Тәгаләнең рәхмәте булсын сезгә барыгызга да тыңлаган өчен. Минем бер сәгатькә сыештым. Мин бер күп сөйли башласам, кайвакыт бик күп сөйлим. Теге бик курыккан идем әле бүген. Менә бер сәгать вакытыгызны алдым. Гафу итегез. Инде менә шушы вәгазьләр белән үземә дә, сезгә дә вәгазьләнеп, изге гамәлләрне күбрәк кылырга Алла Тәгалә барчаларыбызга да насыйп кылса иде. Бик зур рәхмәт игътибар белән игътибар итеп тыңлаганыгыз өчен инде. Ишетүне бөтен кеше дә ишетә, тыңлауны бөтен кеше дә тыңламый, халыкта бар бит, әйт тыңлаганга, сук җылаганга дип теге. Рәб, бик зур рәхмәт. Менә бүген матур итеп чәйләр эчертеп җибәрсәм, уже тагы бер килер менә шунда. Зур рәхмәтләре булсын. Хөрмәтле Җәлил хәзрәтебезгә бик зур рәхмәт мәхәлләбездән, килгән халыклардан. Аллаһыбызның рәхмәте булсын. Шул мөбарәк булган фазыйләтле Мәүлид ае хөрмәтле баш казыебызны Җәлил хәзрәтебезне чакырып шулай бәрәкәтле булыр иншалла. Тагын да очрашуларыбыз дәвамлы булсын, хәзрәт, Алланың рәхмәте яусын. Үзегезгә бик зур. Аның тыгыз иртәгә дә бара, кече елга да була. Ягъни мәхәлләләрдә, мәчетләрдә халыклар бүген дә менә Казанга килгәнен белгәч, инде аны теләсәләр йөзгә ягарлар иде инде. Бер яһүдидән сораганнар бит, малаең сөйләшергә өйрәндеме диеп. Менә 2 яшьтә сөйләшә башлаган ие, 20 ел инде дәшми торырга өйрәтә алмыйбыз дигән. Шуңа күрә теге тыңлаучының хәле авыррак. Теге сезгә бик зур рәхмәт. Бер сәгать вәгазь тыңлау, 7 көн нәфил уразадан, 40 көн нәфил намаздан саваплырак дигән пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Менә шушы савапны алып кайтырга насыйп булсын барчабызга да. Аллаһның рәхмәте яусын һәммә килүчеләргә, хөрмәтле абыйларга, энекәшләргә, апаларыбызга. Бер дога Мосафир кешесе. Я Раббым, шушы очрашуларыбызны хәерле кыл, бездән риза бул. Калган гомерләребезне үзең риза булырлык итеп үтүләребезне насыйп кыл, сәфәрдәгеләргә хәерле сәфәрләр насыйп кыл, авыруларга хәерле шифалар бир. Өйләнмәгән, кияүгә чыкмаган җегетләребезгә, кызларыбызга хәерле бәндәләр насыйп кылып, матур гаиләләр корырга, гаилә корганнарга да никахлы җәмәгатьләр белән тигезлектә, татулыкта, саулык, сәламәтлек белән, бала оныкларының кайгы-хәсрәтен күрмичә, эшләрендә уңышлыкларга ирешеп, озак, озын матур гомер кичерә насыйп кыл. Шушы илләр арасында бара торган низагларның да бер-бер хәерле сәбәбен чыгарып, үз вакытында тәмамланып, егетләребезгә сау-сәламәт ватаннарга әйләнеп кайтуларын насыйп кыл. Калган гомерләребезне барчабызның да хәерле гомерләрдән кылып, телләребезгә, күңелләребезгә сабырлыклар биреп, үзең риза булырлык итеп үтүләребез насыйп кыл. Актык сулышларыбызда лә иләһә иллаллаһ Мухаммад Расул хозурыңа барып, шушы тарихи мәчет залларында матур итеп очрашкан шикелле, үзеңнең җәннәтеңдә дә очрашулар насыйп кыл. Равил хәзрәткә, аның коллективына шушы мәчеттә Аллаһ риза булырлык итеп эшләрен матур итеп алып барырга насыйп кыл. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтән ва фил ахирәти хәсәнәтән. Бик зур рәхмәт барчагызга да. Амин. Шулай булсын.